Hayırlı gün подписчикларым, beni karab barучылар. Исәнлек, саулык телим. Барчабызга да. Менә инде хәзер төштән соң мин ипи пешердем. Менә карагыз әле нинди тәмле ипи, ике ипи. Менә ой, әзрәк өсте кызарып та китте инде аның. Но вкуснятина булырга тиеш, конечно. Әле ашап карамадым. Вот. Асты янмады. Ничә сәгать тотырга ынтылган. Әле пешерәйдем. Хәзер бүген пешердем дә. Менә инде 1 сәгатьтә 5 минут тоттым. Пешкән инде ул, наверное. Әле ашамадык. Менә приятного аппетита. Аның исенең тәмлелеге бесәгез. Шундый тәмле. Ул тәмле.